الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن والاه. الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعث الله بين يديه ساعة بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hörmətli mümin müsəlmanlar, əzizdir qardaşlarımız, indi şundan da Allah bir ikənligin ant etib, şükrənə saflarına basıb, həm indi əməl həm ғибадətə ümtılıb, bugün gündə farz bulğan ғибадətlərinin birisin cuma namazına əlbəttə indi bütünümüz yıldıq. Bütününüzü indi yerdən meşinə biz indi көрге бик шат, бүтініңізді сәлемлейбіз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллахтың сәлемі, рахматы һәм нигъмәте болсын. Бұл тұрмышта инде һәр вакытта да адам баласы ниндидер гамәл кыла. Һәм һәр вакыт күрсәм ышанармын ди кеше. Ин беренче кеше Ойлы хәзер күрсәтерләр, аңлатырлар, күреп ышанармын ди. Әмма дә ләкин ышансан, күрерсең ди Аллаһ. Ягъни шушы тормышта әгәр дә пәйгамбәрләрнең тарихларын, тормышларын алсак, шулай ук кавымнар, кабиләләр, халык пәйгамбәрләргә әйтә иделәр: Ey peygamber, sen күрсәтсәң, muciza, şu vakıtta ышанырбыз. Namazga da basarбыз. Нәрсә әйтсәң, шуны эшләрбез. Әмма дә ләкин син иң беренче күрсәт дип әйт. Әмма дә ләкин бүген көндә Расул Акрам саллаллаху алейхи ва саллям безгә бик әһәмиятле örnek күрсәткән. Сахаба-i kiramlar аны күреп, аның сүзләренә ышандылар. Biz исә җәмәгать аны күрмичә, аның тормышка, аның сүзләренә, хадис шәрифләренә ышанабыз. Чөнки менә бу тормышта адам баласы гомумән бөтенебез ничек яшибез? Гаилә белән, дуслар белән, туганлык мөнәсәбәтләре ничек безнең? Үзебезгә ничек карыйбыз? Гамәл һәм гыйбадәткә ничек карыйбыз? Гомумән аралашкан вакытта сүзләргә, гамәлләргә, киемгә ничек карыйбыз? Әгәр дә алсак, менә мөмин мусульман кешесе намаз укый да бетте. Аралаша белми, сөйләшә белми, күп очракта. Әгәр дә мөмин булмаган кешене алсак, ул әдәпле генә сөйләшә, ул сиңа елмая. Һәм әгәр дә тормышны карасак, адам баласы намаз укып кына ул мөмин була алмый. Чөнки аның тормышы гомумән ул шөкр әйтергә тиеш, рәхмәт әйтергә тиеш. Иң беренче Аллаһ Тәгаләгә, аның янында булган кешеләргә, туганнарга, дусларга. Һәм мөмин мусульман кешесе ул сүздә, гамәлдә, гыйбадәттә, аралашуда ул тормыш. Ә без ничек яшибез? Һәрбер адам баласы үзе белә. Кеше намаз укый да, аннары урамга чыга да, бер нәрсә булып чыкса, рәхәтләнеп сүгенә. Ягъни менә бу тормышта Аллаһ Раббыбыз безгә иман бирде икән,
Әгәр дә без ла илаһа илляллаһ сөйләргә туры икән, инде ничек булырга тиеш икәнлеген карасак, Аллаһ әйтә: "Фазкуруни азкуркум машкурули ва ла такфурун." Мине истә тотыгыз ди, рәхмәт әйтегез ди. Авыр вакытта да һәм рәхәт вакытта да. Ягъни Аллаһ Раббыбыз безгә шундый ниъмәтләр бирә, шушы ниъмәтләргә без шөкер кылып яшәсәк, ул җитә. Чөнки без менә бу тормышта уйлыйбыз шулай, моны дөрес эшләргә кирәк, менә бу мәсьәләне шулай эшләргә кирәк дип. Әмма Аллаһ ничек куша шулай була? Белеп булмый. Һәм һәр вакытта да без дуа кылабыз, ялварабыз, һәм аңлыйбыз, менә безнең дин, пәйгамбәр, Коръән яхшылыкка гына илтә. Күңел тынычлыгын бирә. Башка кардәшкә, дуска, башка милләттә булган кешегә әлбәттә яхшы караш белән елмаю, һәм инде менә бу тормышта булган җылы сүзләр әйтү, менә бу кирәк. Без башкача яшибез. Әгәр дә карасак, менә адәм баласы нәрсә эшләргә тиеш? Һәм Аллаһ Раббыбыз әйтә, адәм баласында һәм җиннәрне дә фақат гамәл ва гыйбадат өчен яраттым ди. Шөкер кылып, намаз укып, ураза тотып, башка гамәл кылып, әлбәттә билгеле. Әмма ләкин адәм баласы аны эшләгәч, аның тәмен, ләззәтен тойырга тиеш. Әгәр дә ул яши икән, каралы, ул тиеш битте. Бу харам, бу халал, анда ярый, анда ярамый. Гомумән алганда тормыш бер яшибез. Шикләр бар чыннан да. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбыз безгә күпме ниъмәт бирә. Шушы ниъмәтләрне тыйып яшәсәк, безгә рәхәт була. Чөнки Аллаһ Тәгалә бирүче. Ничек бирә? Шулай ук ала. Аллаһ Тәгалә юхи ва юмит, ничек барлыкка китерә? Шулай ук ала. Бер мизгелдә. Һәм адәм баласы яшәгән очракта аңларга тиеш. Бер кемдә анарга күрсәтеп, кулдан татып, әйдә, намаз укы, әйдә, галәмәтләрне күрсәтәм, аның әһәмиятен күрсәтәм. Без аңлыйбыз, беләбез, ла икраха фид-дин, диндә көчләү юк. Әгәр дә аны тартып алсаң, намазга бастырсаң, аның намазы да, уразасы да синең өчен була. Чөнки син аны тарттың, әйттең, тот битте. Ул аңламый башы белән, акылы белән аңламый, ни өчен аны эшли. Нинди нәтиҗә була? Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә бу тормышны, яшәү рәвешен бирә, һәм без аңлыйбыз, Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген, һәм ул безгә кирәк. Җылы сүз кемгә кирәк? Бөтенебезгә. Намаз уку кемгә кирәк? Шулай бөтенебезгә. Кайгы, хәсрәт кемгә кирәк? Бер кемгә дә кирәкми. Бер кем дә дуа кылмый бит, я Раббым, миңа кайгы, хәсрәт бир. Юк. Сибез, я Раббым, кайгы, хәсрәтләрдән ерак ит. Шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз менә безгә тормышны, язмышны, ниғмәтне биргән очракта без аны кабул итеп рәхмәт әйтсәк кенә. Шул вакытта аның ләззәте, тәме, бәрәкәте була. Башкача булмый. Чөнки без чагыштырып кына аңлыйбыз. Һәм Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсәгә өндәгән? Яхшылыкка өндәгән. Дуа кылган вакытта да, анарга нашарлык кылган вакытта да ул дуа кылган. Я Раббым, хәерле булсын, бәрәкәт бир, күңел тынычлыгын, иман нурын аш дип. Ягъни Аллаһ Раббыбызның илчесе дә безгә күрсәтә, мөэмин, мусульман кешесе нинди булырга тиеш икәнлеген. Ул җәмәгать тормыш бит инде менә һаман без омтылабыз нәрсәгәдер.
Билгеле, менә бу тормышта да Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Әл-малу вәл-банун зинатул хаятид-дунья". Булган мал-мөлкият, балалар ул зиннәт менә, ул матурлык бу тормыш өчен. Әгәр дә карасак тормышны, менә кайбер шартларда ниндер эш белән мәшгуль адәм баласы, намаз вакыты килеп җитте. Монда инде безнең уй килә. Яки намаз укырга, яки эшне дәвам итәргә. Күп шартлар бөтенебездә булган. Әгәр дә намазны сайласаң, Аллаһка шөкер, бөтенесен чиста итеп, әйбәт итеп, яхшы гына башкарасың. Әгәр дә эшне сайласаң, нәрсә дә килеп чыга. Нинди киртә була. Без аны аңлап ясыйбыз. Без беләбез шулай була икәнлеген. Әмма Иблис нәрсә ди? Фақирлек белән куркыта, фақирлек белән куркыта. Кемнең теләге бар? Фақир булырга. Бармы шундый кешеләр? Юк. Аллаһ әйтә: "Мәгъфира". Сезгә бәрәкәт була, мәгъфират була. Әгәр дә сез миңа ышансагыз, дуа кылсагыз, ялварсагыз ди. Безнең шундый мөмкинчелек бар Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып яшәргә һәм үзебезнең тормышны һәр көн яхшы якка бурырга. Чөнки безнең үзенчәлекләр бар. Шушы үзенчәлекләрне төзәтергә кирәк бөтенебезгә. Адәм баласы ничек яши? Менә бүгенге көндә мәсәлән ул бер адым ясый начарлыкка, яманлыкка. Иртәгә 5 адым ясый. Бер адымдан соң ярар, шулай да ярый дип әйтер. Шуңа күрә бар шикләр. Әмма ләкин һаман әйтеп булмый, менә бу шулай, бу тегеләй, бу харам, бу халал. Ул дин түгел, ул тормыш түгел. Чөнки Аллаһ та гомумән тормышны безгә бирә һәм без аңларга тиешле булабыз. Аллаһ Раббыбыз безгә авырлык теләми. Без яшибез икән, Аллаһка шөкер, аның галәмәтләре, нигъмәтләре күп. Һәм без иң беренче Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылырга тиешле булабыз. Чөнки Аллаһ та безгә бирә. Янында булган кешеләргә рәхмәт әйтергә тиешле булабыз. Чөнки алар безнең белән бар икән аралашу. Бар икән мөгамәлә безнең. Ул бик мөһим. Ул кирәк. Теге кешегә дә, безгә дә. Адәм баласы үзе генә булдыра алмый. Анарга кирәк дәрт, көч, кеше. Мәхәллә булганда, бергә булганда, әлбәттә менә сизелә. Аллаһка шөкер. Милләткә карамастан бер-бергә һәм инде ла илаһа илlallah әйтеп, без намазга басабыз, сафланабыз һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин сезнең кыяфәтләргә төн төсенә ди карамыйм" ди. Мин дәрәҗәдә кеше. Кем булып эшли? Юк. Фақат каләпләргә ди, күңелләргә карыйм. Шуның өчен җәмәгать менә Аллаһ Раббыбыз безгә шундый мөмкинчелек бирә. Гамәл һәм гыйбадәт кылып, исән булганда хата кимчелекләрне гафу итәргә. Хата кимчелекләрне аңлап, гафу сорарга Аллаһ Тәгаләдән, әгәр дә Аллаһ белән бәйле булса, шушы хата кимчелек. Әгәр дә адәм баласы белән бәйле булса, әлбәттә инде үтенеп гафу сорап, менә бу дөньяда әлбәттә менә бу булган мәсьәләләрне хәл итәргә, шишергә. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу. Вассами'у дуа.